Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Ихластан Урта Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Шарикова Гөлия Равил кызына юллыйбыз. Бүген 8 апрель көнне ул үзенең 45 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер тантанасы белән аны Урта Терешка авыл урта мәктәбе укытучылар коллективы котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Укытучы һөнәрен төрле кеше төрлечә аңлый. Безнеңчә укытучы иң беренче чиратта бала күңелен аңлый белүче, изге йөрәкле тәрбияче. Ата-анага төпле киңәш бирүче педагог булса, икенчедән ул мөстәкыйль фикер йөртергә сәләтле, ирекле шәхес формалаштыручы остаз да булырга тиеш. Һәр укытучының үз язмышын мәктәп белән бәйләве дә төрлечә. Берәүләр балага белем бирү, аны олы тормыш юлына әзерләү кебек изге эшкә очраклы рәвештә кереп китәләр, ә башкаларына ул нәселдән күчә. Алар бала чактан ук үзләрен бу һөнәргә багышлаячакларын тоемлыйлар һәм шуңа омтылалар, әзерләнәләр. Безнең хезмәттәшебез дә шундыйлар рәтеннән. Әнисе Нәсимә Габдулловнадан ул кечкенәдән ук үз һөнәренә өйрәнеп, мәхәббәт хисе белән янып яши. Балаларны ярату, гомерең буе аларга үрнәк булу һәм дә алар белән дөрес аралашу күпме көч таләп итә бу һөнәр кешесеннән. Гөлия Равиловна көчен кызганмый. Балалар аның янында бөтерелә, алар аны ярата, хөрмәт итә, ярдәм сорап килә. Аның укыткан укучылары да үзе кебек ягымлы, ихтирамлы. Коллегабыз буларак без аңа сокланабыз. Ул бик белемле, күп эзләнә, барысыннан да хәбәрдар. Шуңа да Гөлия Равиловна район, өлкә күләмендә үткән бәйгеләрдә катнашып, дәрәҗәле урыннарга лаек булган укытучы. Аның укучыларының уңышларын санап бетергесез. Олимпиадаларда призлы урыннар яулаулары, ГИА, ЕГЭда югары баллар алулары да аның тырыш хезмәте. Аның белән тормыш, көнкүреш, ашау-эчү серләре турында да сөйләшеп була. Гөлия Равиловна өлгөр, уңган хуҗабикә. Бар җир тәртиптә, чисталык хөкем сөрә. Үрнәк әни. Кызы Илнара белән улы Азаты да нәк үзе кебек ачык йөзле, ихтирамлы, тырыш балалар. Хөрмәтле Гөлия Равиловна, сезне чын күңелдән гомер бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Сезгә нык сәламәтлек, шатлык, куанычлардан гына торган бәрәкәтле озын гомер, иминлек телибез. Киләчәктә дә шулай хезмәтегездән тәм, тормыштан олы ям табып яшәгез. Күңел күтәренкелеге һәм иҗат ялкыны сезне гомер буе озата барсын. Теләк омтылышлар чынга ашсын. Балаларның бәхетен күрегез. Бүгенгедәй ихлас, шат елмаю белән балкып торсын һәр чак йөзегез. Күпме булса җирдә изге теләк, без телибез сезгә барында. Ап-пак карлар кебек бәхет яусын, туган көнегезнең һәрбер таңында. Котлап сезне юбилеегыз белән, юлыгызга үссен ак чәчәк. Алып килсен сезгә бүгенгесе бәхетле һәм матур киләчәк. Яшәгез сез мәңгелек гөл булып, бәхеткә, шатлыкка күмелеп, һәр вакыт елмаеп һәм көлеп, кадергә, хөрмәткә төренеп. Хөрмәтле Гөлия Равиловна, юбилеегыз мубарәк булсын. Хезмәттәшләрегез юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Язмыштан зарланабыз,